Değerli kün dostlarım, Gabdullah Tokay'ın kızıklı şekertin okumagan, işitmegen, yeyse tınlamagan kişi yoktur. Şulay bit. Mine bugün biz de şul kızıklı şekertini okuruz. Hem indi okuguna tugil, ondağı tüp giroyunu kağızdan yasarız. Kümeli bizim tüp giroy? Akbay. Dürüst balaları Akbay. Nerse diyanda Tokay? Ey deli Akbay, irensin. Art ayağın birle tur. Avma, tup-turu tur. Tüz otur, yaxşı otur dey. Şulay bit. Менә шул Акбайны да без сезнең белән кәгазьдән, төсле кәгазьдән ясыйк әле. Сезнең күпләрегезгә Салават күпер укучыларга менә шундый матур төсле кәгазь килде өйләргә. Бу бүләк итеп килде. Әйдәгез, менә шушы төсле кәгазьдән без Акбайның нинди төстән булуын, нинди төстән ясаганын уйлап, бер төсне сайлап алыйк. Ничек уйлыйсыз, менә әгәр дә кызгылт сары төсне алсак, алабызмы? Әйдәгез, шул төсне алабыз. Безгә бөтен бит тә кирәк түгел, шуңа күрә аның яртысын без аны башка вакытта кулланырбыз, балалар, шуңа күрә яртысын без аны кисеп алып куйык. Кырыен да линейка белән кисеп җибәрик. Чиста булсын, пөхтә булсын дигәндәй. Шулай бит. Сезнең кул астында линейка, җилем, клей дибез инде әйме, һәм карандаш, кайчы кебек әйберләр бар инде. Менә шулар белән җайлы гына итеп ясап алыйк әле. Безгә аның гәүдәсен һәм башын ясар өчен дә кирәк була туры почмак. Туры почмаклык. Шуңа күрә иңен буен үлчәп, biz аны тигез итеп кисәргә тиеш булабыз. Безнең Акбайыбыз матур килеп чыксын өчен. Ярты ягын кисеп алып куеп торабыз, анысы безнең гәүдәле эшенә булыр. Менә шундый безнең туры почмаклы килеп чыкты. Хәзер ике почмакны тоташтырабыз, балалар. Без хәзер башны ясыйбыз сезнең белән. Менә ул. Шуңа безгә уңай булсын өчен аның уртасында табыйк. Менә уртасы. Һәм безгә инде баш булгачтан Акбайның безнең кулаклар. Шулай бит, аның дәү кулаклары. Менә шул форма матур иттереп бөгәбез. Бу безнең Акбайның кулаклары булыр. Бераз кырыйгарак каратып, икесе дә тигез булса, бик әйбәт инде. Шуңа күрә игътибарлырак булыгыз. Менә кулакбай. Акбайның кулаклары да килеп чыкты. Ә инде бу ягыннан тагын арка каратып куябыз. Монысы безнең гәүдәгә ябыштырганда кирәк булачак. Менә безнең баш өлеше әзер булды. Хәзер инде гәүдәсен алабыз. Гәүдәне шулай ике ягын, ике почмакны тоташтырабыз. Тоташтырдык. Һәм инде койрыкны шулай артка бөгеп, койрыкны ясап куябыз. Биттегезме койрыкны, балалар? Монысы безнең гәүдә өлеше булды. Гәүдәне әзрәк инде ручка белән мөмкин, яисә фломастер белән, сезнең кул астында нәрсә бар, бераз гына әзрәк без менә шайтырып ясап куябыз. Бу безнең инде арткы тәпиләр була инде, һәм монда алга да шундый озынрак 3 сызык сызабыз. Монысы безнең алгы тәпиләр була. Хәзер безгә монысын куеп торыйк безнең. Шулай бит, хәзер безгә баш өлештә нәрсәләр кирәк? Күзләр кирәк һәм борын, тел кирәк. Шулай бит, әйдәгез, аларны да без аны кисербез, балалар, шул кәгазьдән. Монда безнең кызыл төстә бар һәм кара төстә бар, шул кәгазьдән алып кисәбез. Кара төстән шундый кичкенә генә түгәрәкләр ясадык. Менә минем кулымда
Yanımda şunday jaylygına skripkalar var. Men şularny koydum da tegiz bolsun üçin şunday tügerekler yasadım. Mümkin şulay rучка bilen ýa-da karandaş bilen tügereklerini şulay yasarga. Ýa-da indi onday oňaýlyk ýok eken, mümkin özüňizge kesirge. Häzir kesäbiz. Tügerekler bizimle şulay. Häzir gyzyl kagazdan şulay tilini kesäbiz. Näme bizning? Bu ezrek kiçinerek, bir ortak zor da gerek tügül. Şöyle uzunraق etip hem algılışını biraz tügereklep okbaynyň tilini ýasaýbys. Näme bizning balalar şunday resimler kilip çykdy. Häzir indi boşka, bara tek bizning boşka mňalaryny motor etip ýaşdyrga kerek. Aňa indi bizning jilim bir ýardam etdi. Jilimge biz any ne bir küzün yapıştırdık. Göresizdir. Şunday joyly tüslü kagaz siz barma tüslü kagazyňyz bolmasa gadi kagazdan da türlü tüske boýap, meselem tüslü kagazyňyz ýok eken, ok kagazyny boýarga mümkin. Türlü tüslerge flomaster bilen rahatlanıp, şunday joyly gyna okbay ýasap. Bular men indi okbay diýip guşdum isimni. Siz özüňiz garagyz. Belkim siz boşka isim guşursyz. Häzir biz any nasıl bizning burun bula. Burunun darak ýapyşdyryk. Burun buldy. Häzir indi bara bilen tilini ýapyşdyrasy kaldy. Şolay bit. Bizning şolay etdirip okbaýybız ezirde bula. Häzir indi rahatlanıp okbayga Tokaýnyň şigirini silep görsete alabys. Sigizge düşüre turagys şigirini. Nerse diýelende. Mine balalar göresizmi? Pek motor etdirip kilip çykdy. Hem biz anyny şolay etdirip ýapyşdyryp goýabys da. Ne bizning okbaýybys bolamsy gyrygy. Häzir ýapyşdyrabys. Mine balalar menem okbaýym. Basyp da turam şolay motor etdirip. Mine häzir indi okbay biz siňa Tokaýnyň şigirini okumyşan galalmaýbys. Şoňa görä taňla bizning şigirini. Balalar siz de özüňizniň ýasagan okbaýyňyzga Abla Tokaýnyň şigirini silep görsetirsiz ýa-ma? Ol özüniň wagtyny boşka ötkermesin. Näçe bolsa, ninde bolsa şigir bilen şigirlensin, sport bilenmi, ýa-da okurga mümkin, ýasarga, resimler ýasarga mümkin, jyrylar irenerge mümkin, jylarga mümkin. Şolay bit kimniň köňüline näçe tili. Edegiz häzir indi şigirini okuýk. Eýdel okbay, irensin. Orta ayagyň birle tur. Awma. Töp-töre tur. Tez otur, ýaxşy otur. Ne gazaplysyň bulaýsyn? Min eli bik kiçkine. Min tuganga tik 2 aýlap bulur ýa işkine. Ýok kerekmi? Min irenmim. Minem unisym kile. Şol bulunlarda ýatasym, şunda oňysym kile. Ah, jüler maýmay, tırış ýeşley. Zoraýga jaýsyz ol. Qartaýyp gatgaş bulunlar, iş bilүү oňaýsyz ol. Haksız silegen bizning Tokaýybız şulay bit dostlar. Siz de mine kanikullaryňyzny, boş wagtlaryňyzny eremge ötkermegiz. Oňuşly hem faýdaly bolsunlar. Sag bolygyz balalar.